Мен Инзилә Абдуллина. Бөек Ватан сугышы турында бик күп кинолар, документаль фильмнар төшерелгән. Художниклар рәсемнәр ясаганнар, җырлар, шигырьләр язганнар. Бөек Ватан сугышында олы кешеләр генә түгел, балалар да катнашкан. Алар арасында бик күп геройлар булган. Бөек Ватан сугышы турында кечкенә генә хронологик таблица яздым. Анда иң төп вакыйгалар язылган. Бөек Ватан сугышында минем әбинең абыйсы Шамсуддин Гариф Шайхуддин улы да катнашкан. Ул Әгерҗе районы Исәнбай авылында 1907 елның 20 гыйнварда туган. 1939-40 елларны Рус-Фин сугышында катнашкан. Анда яраланган. 1941 елны сугыш башлануга сугышка китә. 1942 елны бик каты яралана. Яралангач Дербент шәһәренә госпитальгә җибәрәләр. Анда Ашхабад шәһәре госпиталенә. 1943 елны хәлсезләнеп авылга кайтып егыла. Аның да бик күп медальләре бар. 3-нче дәрәҗә дан ордены, 1-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены Кавказны саклаган өчен бирелә.